Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген без сезне яңа студиядан сәламлибез. Яңа студия, яңа мөмкинлекләр. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге буларның барысы да татарлар тапшыруында яңа форматта. Бүген безнең программада татарлар тапшыруының иҗат төркеме Луганский һәм Донецкий республикаларында эш сәфәрендә булып кайтты. Әгәр дә Татарстан матур яши икән, безгә дә без горурланабыз сезнең белән. Ярдәмегез өчен, отношениегез өчен бик зур рәхмәт сезгә, дускайлар. Кардәшләр, якташлар. Уфада Фән Вәли Әхмәтов белән хушлаштылар. Үзе бер рәхәт инде менә шушы халкыбызның шушы татар моңнарына, татар җырларына булган ихтирамы минем аркылы да чагыладыр инде. Россия халыклары традицияләренең күп төрлелеге, төбәкнең мәдәни тарихи байлыгы. Магнитогорскида шундый темага конференция узды. Ел сайын туган тел битеп килә, государственная программа кирәк. Кирәк федеральный закон о родных языках. Кеше матур эше белән ландшафт остасы бакчачы Люциана Биулина белән таныштырырбыз. Һәрбер үсентенең ничек бөреләнгәнен, ничек үскәнен, чәчәк атканын күзәтеп, шундый табигатьне яратып үстек инде без. Кечкенә адымнар белән зур уңышка Томский шәһәрендәге көрәш федерациясе юбилее уңаеннан бәйрәм чаралары. Көрәш это минем гомерләрем, мин көрәш белән яшыйм инде. Инде тапшыруга хезмәттәшләребез әзерләгән видеоязмаларга күчик, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Беренче булып Луганский халык республикасына юл тотабыз. Инде алдагы тапшыруыбызда хәбәр ителгәнчә, безнең төшерү төркеме Луганский, Донецкий халык республикаларында сәфәрдә булып кайтты. Максатыбыз андагы милләттәшләребезнең хәлен белеп, ярдәм күперен ныгыту иде. Без Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәһрәзиев җитәкчелегендәге делегациясе белән Луганский шәһәрендәге татар иҗтимагый оешмалары активы белән очраштык. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Bizim için самое главное Василий Габдулгаясовичның килүе шушы Луганскийга, потому что безнең Алчевскийда булды Василий Габдулгаясович. И безнең өчен бик рәхәт була аның белән очрашу. Әйе, һәр очрашу үзе бер гомер. Васил Шәһрәзиев нинди генә тыгыз эш сәфәре булмасын, татар оешмалары активистлары белән очрашмый калмый. Менә бу юлы да юлдан соң кич булуына карамастан ул милләттәшләребезнең хәлен белеп чыгарга вакыт тапты. Безне Шишмә татар мәдәни үзәге Луганский төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе Гөлфия Кабирова, Таң шәһәр татар мәдәни үзәге Алчевский иҗтимагый оешмасы рәисе Флюр Карачурин, Луганский халык республикасы мөфтие урынбасары, Алчевский шәһәре имамы Акперов Игбал Хаҗи, Луганский шәһәре иҗат йорты директоры Яровой Валерий каршы алды. Васил Шәһрәзиев очрашуда катнашучыларны сәламләп, Бөтендөнья татар конгрессының тарихи эшчәнлеге проектлары белән таныштырды. 1 ноябрьдә Милли шура отырышында кабул итәбез дә 1 январдан башлап уже безнең план нигезендә эшләбез. Быел ул 430 пункт Бөтендөнья татар конгрессының. Менә инде минем монда 3нче тапкыр килү. Беренче тапкыр килгәндә без Алчевскийга барып очраштык. Икенче, өченче тапкырлар инде монда очрашабыз. Юлдан барганда һәр вакытта да очрашабыз, күрәбез. Инде чара бүләкләүләр белән тәмамланды. Очень приятно, что оценили мое заслуги. Этот год Всемирный конгресс татар объявил городом личности, шәхесләр елы. И вот в рамках этого мы изготовили личности. Билгеле милләттәшләребез безнең аша сәламнәрен дә җиткерергә ашыкты. Мин үзем Чүпрәле районы Ярамай авылыннан, Зурчын авылыннан. Менә хәзер шул уңайдан әйтәмен. Bütün Yaramay халкына, Дыржанау халкына, Казандагы туганнарыма, сеңелләре, Ульянда сеңелем, инем. Bütün туган ягыма зур сәлам. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Луганский халык республикасы. Гомере буе татар моңын таратып, халкын сөеп яшәгән Татарстан һәм Башкортстан республикаларының халык артисты, яраткан җырчыбыз Фән Вәли Әхмәтов безнең арадан китте.
Башкортстанның Шаран районы Үзәк мәдәният йортында узган хушлашу чарасыннан безнең үз хәбәрчеләребез видео язмасы. Сеңдіріп жырларға керек жырны. Ойлап, нәрсә турында жырларға шығасың сен, мына шушы ойны халықта аңласын. Башкортстан Республикасының Шаран районы мәдәният йортында бийек шәхес Фән Вәлиәхмәтов белән хушлашу чарасы узды. Татарстан Республикасынан килгән рәсми делегация исеменнән иң беренче чиратта Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановның кайгынамасын бар гомерен һәм көч җигәрен газиз Татарстаныбызга һәм татар халкына хезмәт итүгә, мәдәниятебезне үстерүгә багышлаган талантлы күренекле шәхес, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, уста гармунчы һәм чын халык җырчысы, милләтебезнең лаек улы Хәләл җефтегез Фән Гафис улы Вәлиәхмәтовның вакытсыз вафат булуы сәбәпле сезнең, балаларыгызның һәм барлык туганнарыгызның тирән кайгысын уртаклашам. Бүтән дөнья татар конгрессы төбәкләргә, менә төбәкләрдәге милләттәшләребезгә барганда, алар бик күп вакытта безгә нәкъ тә менә Фән агайны алып килүне сорыйлар иде. Һәм без ерак Себерләргә, хәтта Байкал аръякларына, ерак көнчыгышларга кадәр аның белән барып җиттек. Кешенең кем икәнен белергә теләсәң, аның белән сәфәргә чыктылар. Фән абзый инде ул бик җайлы, бик уңайлы кеше иде. Фән Вәлиәхмәтов көмеш телле тальянда сыздырып уйнавы, үзенең үздереп җырлавы белән халкыбызның ихлас мәхәббәтен яулаган артист иде. Әтиләрчә якын кеше булды инде ул. Мин аны теге үсмер чактан ук хәтерлим, шул бәләкәй чактан ук аның җырларында өйрәнеп, аның җырларын тыңлап үстем, аның җырларын җырларга өйрәндем. Фән абый Башкортстан һәм Татарстан сәнгатендә үз урынын биләгән талантлы моң иясе булды. Аны соңгы юлга озатырга иҗатташ дуслары да килгән иде. Узган гомерем озын тоелса да, бер җыр эшләрендә сагынып җырларлык дип җырлады мин иҗат иткән җырны. Аннан тыш күпме җырларыма канат куйды. Ике республика бөтен мөселман дөньясына танытты. Бик күп ярдәмнәрен күрдем, гаиләсе белән дус яшәдем. Шул кадәрле киңәшләр бирде. Минем өчен әтисез үскән балага әтине алыштыргандай ага булды. Аның белән теплоходларда йөридек, концертларда очрашадык. Ны гайбәт кеше иде. Инде безнең мәдәният өчен зур югалтты. Моңлы җырчыбызның урыны җәннәттә булсын. Фән Вәлиәхмәтов җырлары, моңнары белән халкыбыз күңелендә мәңге яшәр. Башкортстанның Шаран районыннан Эльфира Нигъмәтуллина, Рузел Имамов, Татарлар. Россия халыклары традицияларының күп төрлелеге төбәкнең мәдәни тарихи байлыгы. Магнитогорскида узган конференцияның темасы шундый иде. Урал төбәгенең галимнәре һәм җәмәгать эшлеклеләре металлурглар шәһәренә җыелып, илнең күп милләтле халкының үзенчәлеген саклап калуга бәйле мәсьәләләрне күтәрделәр. Чиләбе, Екатеринбург һәм Уфа галимнәренең чыгышларын безнең хәбәрчебез дә тыңлады. Сүз Гөлдар Хафизовага. Бүгенге көндә менә бу безнең җыеныбыз конференция. Ул Федеральное агентство по делам национальностей и Федеральная автономия татар. Аларның ушуы буенча үтелә. Иң мөһиме шул без әйтәбез бит, без күп милләтле ил дип, күп милләтле ил булгач, монда күп мәсьәлә. Без монда белем кешеләрен чакырдык. Конференция түгәрәк өстәл утырышы белән башланып китте. Чиләбе, Екатеринбург, Уфа һәм Магнитогорск галимнәре, белгечләре һәм җәмәгать эшлеклеләре башта милләтләр эшләре буенча федераль агентлык тәкъдим иткән теманы, миграция сәясәте мәсьәләләрен карадылар. Аннары Россиянең күп милләтле халкының үзенчәлеген һәм гореф-гадәтләрен саклауга ярдәм итүче юллар турында фикер алыштылар. По острейшему, тонкому, так сказать, сложному вопросу. Милләтләр эшләре кискен, нечкә катлаулы мәсьәлә, аның буенча махсус структура сорала. Дружба народа. Халыклар дуслыгы ул сүз генә түгел, барыннан да элек халыклар бер-берсенең тарихын белергә тиеш. Луиза Алмаева үзенең 50 елдан артык гомерен милли сәясәткә багышлаган. Шуның 30 елын ул бу өлкәдә аеруча актив шөгыльләнә.
Көньяк Уралда эшләп килүче милли оешмалар турында китапта язган. Ел сайын әзәйә халык, татар телен белгән халык. Менә шул беренче тревога. Шуның өчен ике уй бар. Телне сохранить, яшәргә телгә. Государственная программа кирәк. Кирәк федеральный закон о родных языках. Чиләбедән тагын бер катнашучы төбәктә телләр өйрәнү буенча барлык шартларда тудырылган, моны тәэмин итә торган барлык кирәкле норматив документлар да бар дигән фикердә. Эти возможности надо использовать. Булган мөмкинлекләрне кулланырга кирәк. Законны үзгәртү турында сөйләргә түгел, аны эшләргә мәҗбүр итәргә, хәтта ул формаль рәвештә генә булса да үти башларга кирәк. Ләкин миңа калса, аны куллану юк. Дискуссия барышында Россия халыкларының тарихы һәм мәдәнияте буенча белемнәрне яхшырту турында тәкъдимнәр яңгырады. Исәнмесез, кадерле милләттәшләр, кавмы дуслар, добрый день. Икенче көнне конференция үз эшен дәвам итте. Пленар өлештә күтәрелгән мәсьәләләр буенча галимнәр, белгечләр үз тикшеренүләрен тәкъдим итте. Халыкларның тарихына һәм мәдәниятенә хөрмәтне балалар бакчасыннан һәм башлангыч мәктәптән үк тәрбияләргә кирәк дигән фикердә яңгырады. Төп халыкларның телләрен саклау мәсьәләсенә килгәндә, безнең төбәктә теге яки бу телне укытырга сәләтле, белемле белгечләр җитми. Ата-аналар, шулай ук мәктәпләр яки иҗтимагый оешмалар яшьләрне бу мәсьәлә белән кызыксынуга дәртләндерергә тиеш. Җәмәгать эшлеклеләре дә үз тәҗрибәләре белән уртаклашты. Нас ориентируем на купцов, на Без хәзерге вакытта сәүдәгәрлеккә юнәлеш тотабыз, чөнки хәзер яшьләр өчен эшмәкәрлек актуаль. Сәүдәгәрләр элек рухилыкка, шул ук вакытта белем бирүгә дә зур игътибар биргәннәр. Бу да яшьләргә җитми дип уйлыйм. Патриотизмны абстракт рәвештә төзеп булмай. Патриотизм үзең туган йортыңа, үзең туган ата-инәңә, үзең туган җиреңә, туган теленә патриотизм булса, Россия патриотизмы да була. Форум барышында милләтара татулыкны, халыкларның бердәмлеген һәм үз аңын ныгыту өчен бик күп эшлекле тәкъдимнәр әйтелде. Результат, прежде всего, он материализуется в сборнике. Җыеннан соң без җыентык бастырып таратачакбыз. Аннары милләтләр эшләре буенча федерация агентлыгы белән җирле университет, кайбер структуралар белән хезмәттәшлек итәчәкбез. Минем уйлавымча, конференциядан ниндидер нәтиҗә булачак. Гөлдар Хафизова, Денис Смоленцев, Татарлар, Магнитогорск. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Кеше матур эше белән ландшафт остасы бакчачы Люция Нәбиуллина белән таныштырырбыз. Һәрбер үсентенең ничек бөреләнгәнен, ничек үскәнен, чәчәк атканын күзәтеп, шундый табигатьне яратып үстек инде без. Кечкенә адымнар белән зур уңышка Томский шәһәрендәге көрәш федерациясе юбилее уңаеннан бәйрәм чаралары. Көрәш это минем гомерләрем, мин көрәш белән яшыйм инде. Кеше матур эше белән. Әлеге гыйбарә чын мәгънәсендә алдагы сюжет героебызны тасвирлый. Сүзебез Татарстан Республикасының Саба районында гомер итүче Люция Нәбиуллина турында. Һөнәре буенча ул медицина хезмәткәре, әмма ләкин бүген ул лаеклы ялда. Тик утырырга яратмый, аның җитезлеккә хәтта яшь кызлар да көнләшерлек. Ул гына да түгел, махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм штабында баш администратор волонтер. Кыр күңелле, бар җиргә дә өлгөр ханым белән Гөлия Садыйкова танышып кайтты. Табигатьнең 4 фасылы бар: кыш, яз, җәй, көз. Һәрберсе үзенчә матур, үзенчә хисле һәм бизәкле. Әнә бит көз көнедә яфрак бураны чыккан, яшел күлмәкле наратларга яфрактан уенчыклар эленгән. Табигатьтә һәр нәрсәдә гармония бар. Бар да килешле, бар да кирәк урында һәм кирәк вакытта. Үзем яз көне туганга яз айын аеруча яратам ди әңгәмәдәшебез Люция Нәбиуллина. Мин үзем балачакта үстем бит инде урман буенда. Безнең бәрәңге бакчасы бетүгә, елганы чыгуга урман башланадыр ия. Без тәпи йөри башлаганнан бирле шул урманга кирип, һәрбер
үсентенең ничек бөрөләнгәнен, ничек үскәнен, чәчәк атканын күзәтеп, нәрсә ашарга була, шуны ашап, җиләк җыеп, шулай үскән кеше. Шундай табигатьне яратып үстек инде без. Аннары безнең әни бик күп итеп чәчәкләр үстерәдер, шундый матур итеп инде бакчаны тутырып, һәм безнең әнигә матур итеп авылда чәчәк апа, чәчәк әби дип эндәшәләр иде инде. Ә минем әтием балтастасы иде. Шушы матур чәчәкләрне сурәттән сызымын тактага төшереп, минем әти шушы такталардан бизәкләр кисеп, капкаларга, коймаларга, тәрәзә буйларына шушы бизәкләрне куядыр инде. Кешегә яшәгән мөхитен нык тәэсир итә. Матурлык эчке халәткә дә йогынты ясый. Матурлык күреп үскән кешенең күңеле бай, гамәлләре изге. Люция Нәбиуллина шуңа дәлил. Урманны якынайттым, үз ишек алдыма, бакчама күчердем ди ул. Безне йортына чакырды. Әңгәмәбезне дәвам итеп әкрен генә шул тарафка атладык. Саба районының Юсуф Алана авылында 4 балалы гаиләдә 4нче кыз булып дөньяга килгән ул. 4нче класстан 10нчы класска кадәр Саба мәктәбендә укыдым. Гөлбишкә генә укыдым. 6 медаль белән укып чыктым инде мин. Аннары Казанда медучилищега укырга кереп, анда акушерка һөнәрен алып, Саба роддомында акушерка булып эшләдем. Аннары инде үземне тиң парымны табып, Фәргать белән өйләнешеп, 2 бала үстердек. Балаларыбыз үзләре тормышлы. 4 анагыбыз бар. Тормыш шулай бит инде ул, сынаулардан тора. 3 ел элек менә ирем ката аурудан соң мәрхүм булды. Хәзер инде шушы йортта үзем генә яшим. Үземне ялгыз хис итмим ди Люция Нәбиуллина. Балалары да еш кайтып йөри, күршеләре дә менә дигән. Һәр даим халык арасында иҗтимагый эшләр белән шөгыльләнә. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм штабында баш администратор-волонтер. Гомумән тик тора белми. Лаеклы ялга чыкканда тегүчеләр курсын тәмамлаган. Бүген балаларына, оныкларына трикотаждан киемнәр тегә. Ул эш белән кыш көне шөгыльләнә. Ә иртә яздан кара көзгә кадәр бакчасында. Ландшафт дизайнерлары курсын тәмамлаган ул. Уку дәврендә шушы үзебезнең участокка проект эшләдем. Һәм проект эшләгәннән соң инде уже теге билгеле булды инде, нинди үсемлекләр утыртачагымны, уже үсентеләрне, кустарниклар, куакларны барлаган идем инде. Һәм куаклар алып, шушылайтып утыртып, аларны үстердем. Алар үсә торды. Мин үзем дәген улгая тордым инде, бакча белән бергә үстек, матурландык дигән шикелле, улгайдык. Бакчасын 4 өлешкә бүлгән. Менә бер почмагым сары почмак бит инде бу ягы, бу розовый кызыл төстә инде. Ә монсы зәңгәр төстә, һәм монда ак төстә инде. Бу иртә яздан монда ак хостылар чыга, ак калина бульданыш чәчәк ата, һәм розалар чәчәк ата, ак чәчәк инде. Һәрберсе менә шул үз төсе белән миңа шулай матур тоелды инде. Аннары әкренләп менә контрастлар булдыра башладым. Үзенчә битеге матур килеп чыга дип инде. Менә монда бу пурпурный листная белән менә сары яфраклыны утырттым. Декоратив үсемлекләр арасына качып җимеш куаклары да үсә, үзенә җитәрлек яшелчәсен дә утырта. Үй каршында теплицасы да бар. Анда кайбер декоратив үсемлекләрне үрчетә. Айруча гортензияләр белән эшләргә ярата. Күршеләренә, дусларына тарата, сата да. Һәр нәрсәнең җае булган кебек, гортензияларны карау, тәрбияләүнең дә үз тәртибе бар. Күз җиткәч, салкыннар башлангач, менә шушы чәчәкләрне кисеп алалар. Ә инде яз көнендә гортензия шушындый матур чәчәкләр бирсен өчен төптән 5 буынны саныйлар һәм артык ботакны кисәләр. Гортензия бу очракта тагы да матур булып, зур булып чәчәк атачак. Һәр берсенең холык сыйфатын белеп эш итә Люция Нәбиуллина. Танылган бакчачыларның тәҗрибәләрен өйрәнә, заман технологияләрен куллана. Күп еллыклар белән эшләргә ярата. 1 еллыктан петуния генә утыртам ди. Калина бульданыш, роза, спиреялар, берничә төр, 5-6 төрле инде алар. Гортензия тоже 1-8 сорты инде үсә. Яраткан эшең, шөгылең булу зур бәхет. Тормыштан тәм ям табып яши диләр андыйлар хакында. Люция Нәбиуллина шундыйлардан. Хыялларына, максатларына тугры кеше. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Саба районы.
5 yıl элек Томск өлкәсендә bir төркем активистлар тарафыннан көрәш буенча федерация төзелгән иде. Хезмәт юлларын bir бинаның кечкенә бүлмәсендә башлаганнар. Бүген Томск шәһәрендә һәм районнарда 5 бүлек ачылган, масштаблы ярышлар уздыру өчен база булдырылган. Нәтиҗә тәрбияләнүчеләр төрле дәрәҗәдәге ярышларда даими рәвештә җиңүгә ирешә. Оешманың юбилей уңайынан федерация тарафыннан Сибир федераль округы күләмендә 2 чемпионат, Билбау көрәше һәм көрәш буенча ярышлар оештырылды. Биредә Татарстан усталары да актив катнашты. Алар дөрес көрәшү нечкәлекләренә өйрәтү семинарын уздырдылар. Чемпионат барышын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Келәмгә чыгучы көрәшчеләр арасында Новосибирск, Кемерово, Иркутск өлкәләре вәкилләре бар. Алтай һәм Красноярск крае көндәшләре килгән. Хакасия белән Тыва кунакларын да алкышлыйлар. Сибир округы дәрәҗәсендәге ярышлар бу. Федерация дәрәҗәсенә җиткәнче барысы да Камил Камалетов кебек әйдәп баручылык сыйфатына ия булганнар хыялыннан башланган. Үзләре булачактан көрәшнең барлык төрләре белән мавыга, тиздән аңа әйләнә тирәсен, дусларын, балаларын, күршеләрен дә җәлеп иткән алар. 5 ел эчендә ясаган адымнар шаккаттыра. Создана своя база. Безнең үз базабыз федерациянең үз нигезе булдырылган. Біз балалар һәм өлкәннәр өчен 5 көрәш залы булдырдык. Алда зур эш, тизлекне алырга һәм алга таба да барырга кирәк. Камила Хатулына ярдәм итүчеләр сафында спортка тугрылыклы кешеләр, тәҗрибәле һәм гадел хөкемдарларын да туплаган ул. Рөстәм Салахов аларның берсе. Көрәш это минем гомерләрем, мин көрәш белән яшыйм инде. Бөтенесе дә яшыйм инде. Минем гомер ул. Балачакта диме? Әйе. Балачактан да бик зур миңа бәхет, бик зур миңа күңелле, җиңеллек. Әле шул альхамдулиллаһи раббил аламин дигәнем. Алда исә тагын да җаваплырак чара. Казанда бил алышачаклар. Әле алда күп турнирлар бар. Ай ярымнан Казанга халыкара турнирга барачакбыз, сойлап алу турлары булачак. Сибир федераль округында яшәгән татар милли автономияләрдә битараф түгел спортка. Татарлар яшәгән һәр урында көрәш сөючеләрне барлыйлар. Приоритет обязательно национальная борьба безнең. Аны карап йөрибез. Яшьләрнең кадерен привлекаем потихоньку. Но пока первый опыт, дальше будем развиваться и продолжать. Томск көрәшчеләре исәбендә барлыгы 13 алтын медаль иде. Хырафтларга ышанмый шатлана алар. Иркутск спортчылары да үзләрен пьедесталда гына күрәсе килә. Яушта улы кызы Руфина биредән велосипед белән китәргә хыяллана. Мин бу ярышларда бүләккә яңа мотор велосипед алырга хыялланам. Көрәшчеләр федерациясе татар телендә спортчылар гимнын язарга да заказ биргән. Авторларның берсе Руфания Закирова бу эшкә җаваплы килгән. Безнең халык алга бара, өметләр өзелмәгән. Илебезне саклар өчен көрәш безгә бирелгән. Хәзер батырлар киләсе чемпионатларга көч туплый, осталыкларын арттыралар. Томскидан Елена Софьевна, Анатолий Шустов, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, татарлар тапшыруы заман белән бергә атлый. Көн сайын милләт язмышын, аның үткәнен, бүгенгесен яктыртып бара. Киләчәгебез якты булсын. Сау булыгыз.